25 dekabrda энергетик мәдәният сарайында уку алдынгылары, фән олимпиадалары, иҗат бәйгеләре, спортта зур уңышлар яулаган укучылар өчен чыршы бәйрәме оештырылды. Тантанага мәдәният, фән, спорт һәм техника буенча уңышка ирешкән 500 укучы чакырылды. Сегодня здесь мы пригласили, конечно. Быел без бу мәртәбәле чыршы бәйрәменә пандемия сәбәпле барлык актив булган укучыларыбызны туплый алмадык. Бездә лаеклылар бик күп. Сез укуда, спорт, мәдәният һәм башка юнәлешләрдә алдынгылар. Шулай алдынгы җиңүчеләр булып калыгыз, ди Разиф Кәримов. Безнең Өмет гранты иясе булган 30 укучы диплом һәм акчалата премиягә ия булды. Грант иҗатны үстерү, талантлы һәм интеллектуаль балаларны ачыклау һәм булышлык итү максатыннан Зәй муниципаль районында сәләтле балалар программасы нигезендә гамәлдә. Шул рәвешле грант талант һәм иҗат фәндә беренче адымнар уңыш буыны номинацияләренә, шулай ук иҗтимагый оешмалар, советлар, сәләт берлеге, Россия мәктәп укучылары хәрәкәте, яшь армиячеләр, йолдызлык, волонтерларга бирелә. Үзгә укучылар яңа ел бүләкләренә ия булды, бәйрәм тамашасы карады. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.